Эфирда яңалыклары вакыты, студияда Лейсан Галиева, исәнмесез. Бүгінгі чыгарылышның төп темалары. Аларның тілекләре шыңға ашсын, яқты юллар, юлларында яқты, ақыллы, оңған кішілер генә очрап торсын. Олы тормышка юл Әлмәтнең Нефтче мәдәният сарайында чыгарылыш сыйныф укучыларын хөрмәтләделәр. Gençler bizden kileşek, bütün ümit şularda. Onlar bizden kileşek, onlar azda kaynak kuterige, tağındaşka kuterige tiş. Бүтін Россия Яшьләр көне Азнакайда бәйрәмне 10 000 кеше катнашында зур концерт, спорт һәм интеллектуаль уеннар белән билгеләп үттеләр. Мин аны досрочно җиңдем 3-нче раунда. Рингта дебют Әлмәт физик культура клияты студенты йодрык көрәшләрендә җиңү яулады. Әлмәт үзенең чираттагы егетләрен һәм кызларын мөстәкыйль тормышка озатты. Нефтче мәдәният сарайында традицион чыгарылыш кичәсе узды. Аны Рәдифә Нигъманова күзәтте. Традицион саубуллашу вальсы һәм очсыз кырыйсыз котлаулар. 2026 елга чыгарылыш кичәсе быел да аеруча уңышка ирешкән укучылар Олимпиада җиңүчеләренең нәтиҗәләре белән истә калачак. 11 сыйныфны тәмамлап улы тормыш юлына аяк баскан әлмәтлеләргә район башлыгы Гүзәл Хәбәтдинова хәерле юл теләде. Иң башта сәхнәгә дәүләт имтиханын 100 баллга тапшырган уку алдынгылары күтәрелде. Аларның саны быел 21. Араларында Риза Фәхретдин исемендәге беренче гимназия укучысы Камил Мурдагулов та бар. Ул физикадан иң югары баллны җыюга ирешкән. Бу нәтиҗәләргә мин бик зур рәхмәт әтиәниләргә, укытучыларга рәхмәт әйтәм. Алга таба шунда укырга җыенам, инженер буласы телим. Чыгарылыш сыйныф укучыларын Татарстан яшьләре эшләре министрлыгы исеменнән министр урынбасары Руслан Семенов та тәбрик итте. Ул егет-кызларга хыялларына кыю барырга, кыенлыклардан курыкмаска һәм масштаблы максатлар куярга киңәш итте. Шулай ук мәгълүмат ресурс ирекле ярдәмчеләр үзәгенең рәхмәт хатларын тапшырды. Быел Әлмәт районының 54 мәктәбен 774 егет һәм кыз 11-нче сыйныфын тәмамлап зур юлга аяк басачак. Алар өчен озату кичәсе ул укытучыларына һәм әти-әниләренә рәхмәт әйтү өчен зур мөмкинлектә. Мин бик рәхмәтлемен үземнең беренче чиратта әти-әниемә. Шундый бик яхшы миңа тәрбия биргән өчен, мине гимназиягә биргән өчен. Шуннан тыш, шулай ук рәхмәт үземнең укытучыларыма, безнең директорга Фирдәүс Җавитовнага һәм безнең класс җитәкчебезгә Миша Зифуновнага шундый бик ответственный җаваплы эш алгач, алар до конца шуны довели. Вот, без бик аларга рәхмәтлебез. Мин рәхмәтле әти-әниемә, укытучыма Миләүшә Зифуновага, директорыбызга Фирдәүс Җавитовнага һәм әби бабайлар, әти-әниләр, туганнарга шул зур рәхмәт. Котлауларга Әлмәт районы мәгариф идарәсе җитәкчесе Ирина Павловская, Татнефть хәйрия фонды директоры урынбасары Рафаэль Сәетгәрәев та кушылды. Әлбәттә, укучыларына изге теләкләрен аларның укытучылары да җиткерергә ашыкты. Безнең мәктәпне 19-11 класс сыйныф укучысы тәмамлый һәм 89 класс укучысы тәмамлый. Аларга алдагы көннәрендә зур уңышлар, аларның теләкләре шыңга ашсын, яқты юллар, юлларында яқты, ақыллы, уңган кешеләр генә очрап торсын. Хөрмәтле укытучыларыбыз, сезгә бик зур рәхмәт олы җанлы, игътибарлы, ихтирамлы булганыгыз өчен. Тантаналы чара калабызның иҗат коллективлары чыгышлары белән үрелеп барды. Рәдифә Нигъманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Чыгарылыш кичәләре Азнакай районы мәктәпләрендә дә узды. Быел район буенча 9-нчы сыйныфны 715 һәм 11-нче сыйныфны 214 укучы тәмамлаган. Мәктәп белән саубуллашу бәйрәме хакында тулырак мәгълүмат Эльмира Шәрифуллина сюжетында. Кичә мәктәп бусагасын атлап кергән кыз һәм малайлар бүген олы тормыш юлына аяк баса.
Җитәкчеләр билгеләп үткәнчә, район буенча күрсәткечләр дә яхшы. 100дән артык укучы дәүләт имтиханнарын югары балларга биргән. Результаты еще не все пришли, но... Әле барлык нәтиҗәләр дә килеп җитмәде. Шулай да булган нәтиҗәләр буенча карасак, 2 укучы 100 балга ия. 100дән артык укучы югары балга язды. Алар арасыннан 70-е 90 балдан артык нәтиҗә күрсәтте. Яхшы нәтиҗәләр. Без алар өчен шат. Хорошие результаты, и мы рады за них. А в этом году мы выпускаем 13 выпускников 11. Быел 12 укучы 11 сыйныфны, 46 укучы 9 сыйныфны тәмамлый. 3 чыгарылыш укучыбыз алтын медаль иясе. Шулай ук 9 сыйныфны тәмамлаган 3 укучы кызыл аттестат ала. Күрсәткечләр бик яхшы. 9 класс на красный аттестат. У нас результаты очень прекрасные. Камилә Гатина 4 лицейда укыган. Остазларына, әти-әнисенә рәхмәтле, сыйныфташ дусларына уңышлар тели. Классташларга әйтәсем килә, сәламәтлек, байлык, озын гомер, шеләмәсеннәр. Вообще бик дружный класс. Мәктәпне тәмамлаучыларның берсе Фәрхәт Вәлиев. Математика фәненнән имтиханны 99 балга тапшырган. Мин 2 ел буе экзаменнарга әзерләндем. Минем ярдәмчеләрем ул әти, әни, әлбәттә укытучылар. Һәм тагын да мин әбиемә рәхмәтле. Алар һәр вакыт миңа бик нык ярдәм иттеләр. Русскийдан мин 86 балл җыйдым. Математикадан 99 һәм физикадан 90. Истәлекле бәйрәм чарасында ихлас котлаулар белән бергә шатлыклы күз яшьләре дә, чын күңелдән башкарылган җырлар, алыштыргысыз мәктәп вальсы да булды. Һәм менә ул дулкынландыргыч мизгелләр. Зур тырышлык, ауыр сынаулар аша көтеп алынган аттестатларны кулга алу минутлары. Ее трудолюбие и целеустремленность вдохновляют всех присутствующих, и мы гордимся ее достижениями. Кичке якта чыгарылыш балы шәһәрнең Татарстан мәйданында күңелле концерт программасы белән дәвам итте. Илмира Шәрифуллина, Алмаз Иксанов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясы. Фәрит Яруллин исемендәге Әлмәт музыка клиятендә дә уку елының финал аккордлары яңгырады. Монда 2026 ел чыгарылыш студентлары хөрмәтенә тантана узды. Йөзләгән репетиция һәм концертлар күргән зал бу юлы чыгарылыш укучылары, дулкынланган укытучылар һәм горур ата-аналар белән тулды. Диплом тапшыру тантанасында без дә булып кайттык. Бүген 44 Әлмәт музыка клияты студентлары өчен дулкынландыргыч көн. Укытучылар да күз яшьләрен яшерми. Чыгарылышчылар исә Фәрит Яруллин исемен үзләренең бөтен карьералары аша лаеклы рәвештә алып барачакларын вәгъдә итә. Кенә чыгарылыш сыйныф укучылары өчен бу клият туган якларыннан ерак китмичә менә дигән белем алу мөмкинлеге дә. Миңлебай авылы кызы Эльза Мифтахова өчен бу диплом шәхси җиңү символы. Шушы 4 ел эчендә шәһәр һәм район мәйданчыкларындагы очсыз-кырыйсыз чыгышлары һәм тамашачылар белән аралашу тәҗрибәсе үзе бер истәлек дип уртаклаша чыгарылыш студенты. Безнең бүлекне тоткан, күтәргән кешеләр уку вакытында алар безгә теге белем генә бирү түгел, тормыш өйрәткәннәре дә бар инде. Шуның өчен мин аларга бик рәхмәтлемен, бик хөрмәт итәм аларны һәм мәңгегә дә онытмыйм инде. Алинә Шәйхелисламова хезмәт итүче бүлектән быел 6 студенты зур тормышка адым ясый. Һәр чыгарылыш үзенчә. Булачак артистларның һәр кайсысы көчле ди эстрада музыка сәнгате бүлеге укытучысы. 4 ел дәвамында төрле бәйгеләрдә, чараларда катнашып, алар үз мөмкинчелекләрен күрсәтергә өлгергән. Шуңа да аларның югары үрләр яулауларына ышанып кала педагог. Безнең балалар бик сәләтле. Аларга инде теләк югары уку йортына кереп, уңышлы гына тәмамлап, безнең кебек укытучылар булырга телим.
Чыгарылыш укучылары өчен эшкә урнашу мәсьәләсе клиентта алдан хәл ителә. Эшкә бүлеп бирү процедурасы монда апрельдә ук башлана. Шунысы да мөһим, уку йортында махсус үзәк тә эшләп килә. Ул 3 ел дәвамында һәр белгечнең язмышын күзәтә. Кичәге студентлар сәнгатьтә үз юлын башлау өчен туган клиент диорлары белән саубуллашса, уку йорты ишекләре яңа талантлар көтә. Документлар 10 августка кадәр кабул ителә. Әлбәттә, яшьләр көне билгеләп үттеләр. Ленин мәйданында кунаклар өчен кызыклы тематик зона җәйдерелгән иде. Кайберәүләр беренче ярдәм күрсәтергә өйрәнде. Әлмәт волонтерлары ирекле ярдәмчеләр һәм грант проектлар турында сөйләде. Яшь эшмәкәрләр җирле һөнәрчеләрнең продукциясен тәкъдим итте. Программаның тантаналы өлеше район башлыгы Гүзәл Хәбетдинова һәм Татарстан яшьләр эшләре буенча министр урынбасары Руслан Семенов катнашында узды. Алар Әлмәт яшьләренең активлыгын билгеләп үтте. Дәүләт яшьләр сәясәтен гамәлгә ашыруга зур өлеш керткән өчен егет-кызларга министрлыкның мактау грамоталары һәм рәхмәт хатларын, шулай ук Әлмәт муниципаль районы советы һәм башкарма комитеты бүләкләре тапшырдылар. Шулай ук җитәкчеләр кулыннан Әлмәтнең 14 үсмере беренче паспортларын алды. Бәйрәм тынлы оркестр чыгышы, брейк-данс һәм хип-хоп урам биючеләре номерлары, иҗат коллективлары һәм чакырылган артистлар чыгышлары белән кичкә кадәр дәвам итте. Чара Татарстанда җәй проекты кысаларында узды. Бүтін Россия яшьләр көнен Азнакайда да кылачлап бәйрәм иттеләр. Шунысы мәгълүм, бүген Татарстан Республикасында миллионнан артык егет һәм кыз яши. Аларның 14 меңен Азнакай җирлегенә туры килә. Бәйрәм көнендә шәһәрнең берничә мәйданчыгында спорт, интеллектуаль, иҗат һәм күңел ачу программалары оештырылды. Кичке якта район халкы һәм кунаклары өчен Татарстан һәм Россия эстрада артистлары катнашында зур концерт программасы тәкъдим ителде. Бәйрәмгә якынча 10 мең кеше җыйналды. Яшьләр көненең иртәсе спорт ярышлары белән башланып китте. Стритбол, фиджитал футбол, волейбол, воркаут, җәйге биатлон, шахмат кебек ярышлар зур оешканлык белән үтте. Мәнәвез күлендә гаилә командалары көч сынашты. Катамаранда 22 гаилә составында 76 кеше, сап-серфингта исә 24 кеше катнашты. Хәрәкәт һәм җитезлек яратучылар өчен чатыртауга йөгереп менү ярышлары оештырылды. Көндезге сәгатьләрдә локацияләр киләчәк технопаркына күчте. Игелек паркында кунаклар өчен 3D бастыру, нәфис сынлы сәнгать буенча осталык дәресләре уздырылды. Диджитал зонада автоузышлар функциясе белән велотренажерлар тәкъдим ителде. Быелгы яшьләр көне истәлекле даталар кысаларында уза. Бу Азнакай районы оешуга 95, Азнакай нефть һәм газ чыгару идарәсенең 70 еллыгы һәм Актүбә бистәсе оешуның 70 еллык юбилее. Бәйрәмнең төп иганәчесе һәм оештыручы Татнефть компаниясе. Бик зур рәхмәт нефть компаниясына. Менә шушы бәйрәмне безнең районда ясаган өчен бик зур рәхмәт. Менә яшьләрне шушы яшьләр көнендә котлыйбыз, аларга исән уңышлар телибез. Яшьләр безнең киләчәк, бөтен өмет шуларда. Алар безнең киләчәк, алар Азнакайны күтәрергә, тагын да өскә күтәрергә тиеш. Без яшьләргә районда бөтен мөмкинлекләр бар, монда кайтып эшләргә, яшәргә. Спорт җиһазлар, спорт оешмалар бик күп. Менә монда ачык бассейнда, ябык бассейнда, биякта стадион, монда стадион, төзеп кенә торабыз. Һава торышының көн дәвамында салкынча һәм яңгырлы булуына карамастан яшьләр бүгенге бәйрәм чарасында актив катнаша. Шәһәрнең юбилейный стадионында Азнакайлылар һәм килгән кунаклар өчен популяр төркемнәр катнашында концерт программасы да тәкъдим ителә. Бәйрәмгә башка төбәкләрдән дә килүчеләр шактый. Яшьләрнең кәефе күтәренке, күңеле шат. Все нравится. Все отлично. Кайф әйбәт, бәйрәм ошый, бик яхшы, бик күңелле, бик матур. Все отлично. Очень классное мероприятие. Спасибо Татнефть, что организовал такой праздник для нас. Это очень дорого стоит. Мы только прошли праздник, суперский, классный. Мы приехали с другого города. Ну, яшьләрне бәйрәм белән.
Тантаналы ачылышта яшьләрне район җитәкчеләре, Татнефть компаниясе вәкилләре сәламләп бәйрәм белән котлады. Кич дәвамында Татнефть төркеменә кергән предприятиеләрнең яшь белгечләре арасында үткәрелгән 10-нчы яшьләр спартакиадасы җиңүчеләрен, яшьләр активын бүләкләү тантанасы узды. Сәхнә түреннән популяр артистлар, диджей һәм музыкаль төркемнәр күңелле чыгышларын бүләк итте. Илмира Шәрифуллина, Алмаз Иксанов, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясы. Яшьләр көне амбициоз максатларны чынбарлыкка ашыра белә торган кешеләр көне. Бу сүзләр тулысынча Әлмәт физик культура клияты студенты Илдан Шәңгәрәевкә дә туры килә. Аның Казандагы профессиональ рингтагы дебюты спорт җиңүе генә түгел, калабыз яшьләренең теләсән инде югарылыкны яуларга әзер булуының дәлиле булып тора. Кыю һәм үз-үзенә ышанып Илдан Шәңгәрәев тренерның дистанциядә эшләргә дигән күрсәтмәсен башкара. Көндәшенең буй буенча өстенлеге булуга карамастан, ул вакытыннан алда раундны тәмамлауга ирешә. Люмин Fight лигасының йодрык көрәшләре буенча турнирга илнең 12 төбәгеннән 20 иң көчле көрәшче җыела. 2 минутлык 3 раунд форматындагы очрашуда барысында тизлек һәм яхшы реакция хәл итә. Тәҗрибәле спортсменнар компаниясендә якташыбыз яхшы нәтиҗә күрсәтә. Минем оппонентка мен подготовился хорошо. Мин аны досрочно җиңдем 3-нче раундта. Илданны 7 яшендә бокс секциясенә әтисе алып килә. Аның беренче тренеры Раджив Низамиев. Хәзер аның белән Алексей Князь шөгыльләнә. Ильдана могу охарактеризовать как Илдан дисциплиналы, җаваплы спортчы. Ул беркайчан да тренировкаларны калдырмый. Аңа куелган бурычларны ишетә. Аларны һәрвакыт үти һәм үз эшенә җаваплы карый. те задачи, которые мы перед ним ставим, он всегда их выполняет и ответственно подходит к своему делу. Илдан Шәңгәрәев, город Әлмәт. Илдан моның белән генә тукталып калмый һәм узган шимбәдә бокс буенча Реал Панчер Бөтен Россия турнирында катнаша. Анда да җиңү яулый. Победу одержал Панчер синего угла Илдан Шәңгәрәев. Әлмәт физик культура клиятында аны талантлы спортчы буларак кына түгел, актив тормыш позициясе булган кеше буларак та беләләр. Уку йорты тормышында катнаша, волонтерлык эшчәнлеге өчен диплом белән бүләкләнә. Безнең клиятта безне поддерживают сильно, клиятта безне поощряют, укытучылар яхшы безне укыталар, аларга бик зур рәхмәт. Казандагы бу җиңүләре зур тарихның беренче бүлеге генә. Илданның планнарында профессиональ көрәшкә ешрак чыгу, тәҗрибә туплау һәм профессионаллар категориясендә зур җиңүләр яулау. Бүген ул 11 июльдә Казанда узачак Топ-Дог турнирына әзерләнә. Асан Нуриева, Алия Моратова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінге шулар иде, мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.